Hayırlı kеш, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда Саба дулкыннары телевидениесе. Сезнең янда без Саба дулкыннары телерадио компаниясының алып баручылары Райла Галявина һәм Гөлназ Вахитова. Иске елда калсын бөтен авырлыклар, яңа елда чынга ашсын бар изге теләкләр. Һәм без махсус сезнең өчен әзерләнгән җырлы яңа ел дип исемләнгән тапшыруыбызны башлыйбыз. Якынлаша яңа ел, дулкынлана йөрәкләр, затып кала иске ел, теләп изге теләкләр. Килгән дуслар, туганнар, күмәкләшеп тулганнар. Гомерләр барда атлыйбыз алга, утырма син бердә шатлык, мәхәббәт, саулык алып килсен безгә яңа ел. Гомерләр барда атлыйбыз алга, утырма син бердә моңаеп. Сөенеч, шатлык, мәхәббәт, саулык алып килсен безгә яңа ел. Барлык дөнья шатлана, балкып яналар утлар. Яңа елдан башлана, тагын яңа шатлыклар. Кыш бабайдан бүләкләр, кушып изге теләкләр. Гомерләр барда атлыйбыз алга, утырма син бердә мәхәббәт, саулык алып килсен безгә яңа ел. Гомерләр барда атлыйбыз алга, утырма син бердә моңаеп. Сөенеч, шатлык, мәхәббәт, саулык алып килсен безгә яңа ел. Гомерләр барда атлыйбыз алга, утырма син бердә моңаеп. Сөенеч, шатлык, мәхәббәт, саулык алып килсен безгә яңа ел. Гомерләр барда атлыйбыз алга, утырма син бердә моңаеп. Сөенеч, шатлык, мәхәббәт, саулык алып килсен безгә яңа ел. Шатлык, мәхәббәт, саулык алып килсен безгә яңа ел. Алып килсен безгә яңа ел.
Hürmetli televizor караучылар, biz Соба дулкыннары телевидениесында җырлы яңа ел дип исемләнгән музыкаль тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. 2020 ел Соба дулкыннары телерадио компаниясе өчен шактый истәлекле булды. Biz үзебезнең 20 еллык юбилейыбызны билгеләп уздык. Яңа җиһазлар ярдәмендә без хәзер дөньяның төрле почмагыннан туры эфирга чыгып эшли алабыз. Бу минутларда сүзне Соба дулкыннары телевидениесенең мөхәррире Гөлназ Гатауллинага бирәбез. Рәхмәт, Гөлназ. Шуннан да яңа җиһазлар инде Соба дулкыннары телевидениесында тагы да яңа мотор тапшырулар эшләү өчен зур мөмкинлекләр ача, шулай бит, Гөлназ? Дөрестән дә. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезне чын күңелдән яңа 2021 ел белән тәбрик итәм. Яңа ел ул мөгъҗиза һәм сезнең барчагызның да тормышыгыз әкияттәге кебек мотор мөгъҗизаларга бай булсын. Һәр кайсыгызга сәламәтлек насыйп булсын. Ил көннәребездә тыныч яшик һәм мул бәрәкәтле имин тормышлар насыйп булсын. Соба дулкыннары телевидениесында һәр вакыт очрашып торыйк. Барыгызны да бәйрәм белән. Хәзер инде үземнән музыкаль күчтәнәч тә тәкъдим итәм. Каралар тагын җиргә яудылар. Сиңа булган сәламемне кабат сиңа илтмиләр. Каралар яудын гына, күңлем сиңа ашкына. Ышып килер кем янарыма. Каралар яудын гына, күңлем сиңа ашкына. Ышып килер кем янарыма. Ап-ак каралар каеннарына акка чырына булдылар. Сез Соба дулкыннары телевидениесында җырлы яңа ел тапшыруын карыйсыз. Бу минутларда безнең бәйрәм студиясында Соба районы прокуроры Зөфәр Абитов. Хәерле кич, исәнмесез. Хәерле кич, райондашлар, хөрмәтле телевизор караучылар. Зөфәр Мәүлитович, үтеп баручы 2020 ел пандемиядан тыш сезнең күңелдә нинди хатирәләр белән истә кала? 2020 ел минем өчен шәхсән ул бийек җиңүнең 75 еллыгын билгеләп үттек, районыбызның 90 еллыгын, республика оешканга 100 ел булды бит. Бик мотор иттереп үткәрдек бу бәйрәмнәрне, әзерләндек. Һәм дә инде мин үзем өчен шундый ачылыш ясадым. Без ни дигән афәтләр килсә, ни дигән саваллар килсә дә,
бердәм булып кала беләбез. Без бердәм кала икәнен шунысы белдем. Рәхмәт. Гаиләгездә нинди яңалыклар булды быел? Яңалыклар, әллә яңалыклар юк, ләкин 2021 елда мин икенче мәртәбә бабай булырга әзерләнәм. Шусы минем өчен бик мөһим. Сезне тәбриклибез. Ә хәзер әйдәгез яңа елга сездән бәйрәм күчтәнәче матур җырны бергәләп тыңлыйбыз. Бик рәхәтләнеп. Yazlarda öttüler, közlerde jittiler, üsken salkın jiller, bağrıma hüttüler, ömür kayarada, üsken jilde yütken, ikrek kaman yaş, yaz gülgenin küte, ömür kayarada, üsken jilde yütken, ikrek kaman yaş, yaz gülgenin küte. Eyde kıyaş jılıt, jılıt seni canımı, alıp girsin mina yuğalgan yazımını, ömür kayarada, isker jilde yütken, ikrek kaman yaş, yaz gülgenin küte. Ömür kayarada, isker jilde yütken, ikrek kaman yaş, yaz gülgenin küte. Ağın kilir yazılar, alıp kilir nazılar, yaşasan nazılanıp, bitmez bizden yazılar. Ömür kayarada, isken jilde yütken, ikrek kaman yaş, yaz gülgenin küte. Ömür kayarada, isken jilde yütken, ikrek kaman yaş, yaz gülgenin küte. Ömür kayarada, isken jilde yütken, ikrek kaman yaş, yaz gülgenin küte. Ömür kayarada, isken jilde yütken, ikrek kaman yaş, yaz gülgenin küte. İkrek kaman yaş, yaz gülgenin küte, yaz gülgenin küte. Hörmәтле райондашлар, сезнең барыгызны дагы яңа 2021 ел белән тәбрик итәм. Барлык уй-хыялларыбызның чынга ашыгын, саулык сәламәтлектә, гаиләләр тигезлегендә исән-имин булып, матур итеп безгә гомер итәргә язсын. Шәхсән үзем җитәкләгән Мишән төп мәктәбе коллективын, аның укучыларын, әти-әниләрне шулай ук яңа ел белән чын күңелемнән котлыйм.
яңа елда дагы безгә исәнлектә булып, яңа үрләргә ирешеп, матур итеп, уңышларга ирешеп, эшләргә һәм яшәргә язсын. Бәйрәм белән барыгызны да. Ә хәзер сезгә үземнең яраткан җырым, моңлы язмыш җырын сезгә яңа ел бүләк итеп тәкъдим итәм. Киләчәккә уйларым бар, якты уйларым. Сезнең белән үтсә иде гомер юлларым. Сезнең белән бәйләдем моңлы язмышны. Яннарымда сез булганга сөям тормышны. Сезнең белән бәйләдем моңлы язмышны. Яннарымда сез булганга сөям тормышны. Күңелемдә сагышым бар, моңлы сагышым. Мизгеленә кадәр тоям гомер агышым. Сезнең белән бәйләдем моңлы язмышны. Күңелемдә җыр булганга сөям тормышны. Сезнең белән бәйләдем моңлы язмышны. Күңелемдә җыр булганга сөям тормышны. Yüreğimde jırlarım var, duvar jırlarım. Nasip bulsa sizge tağın jırlarımın. Sizin bilen beylerim moңlы yazmışını. Yüreğimde jır bulganга сөям turmuşunu. Sizin bilen beylerim moңlы yazmışını. Jar bulganга сөям turmuşunu. Yüreğimde jar bulganga сөям turmuşunu. Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Бәйрәм тапшыруыбызны дәвам итәбез. Студиябызның чираттагы кунагы Югары Симет авыл җирлеге башлыгы Илгизәр Ахмадуллин. Илгизәр Робертович, 2020 ел Симетлеләр хәтерендә ни белән истә калды? Хәерле кич, хөрмәтле авылдашлар, райондашлар, телевизор караучылар. Безнең инде Симет җирлегенә 2 авыл керә, Югары һәм Түбән Симет авыллары. Авылларыбыз бик матур урында урнашкан. Тирә-ягын урманнарын каплап алган, кичкенә генә инеше дә бар. Анда бик тырыш, бик эшчән халык яши. Безнең инде 2020 елда эшләнгән эшләргә килгәндә, бездә бик зур төзелешләр булды дип әйтә алмыйм. Шулай да безнең барлык бюджет өлкәсенә караган биналар төзек, яңа хәлдә торалар. 2 авылда да клубларыбыз яңа, 2 авылда да фельдшер-акушерлык пунктлары яңа. Һәм узган ел гына безнең урта мәктәптә капиталь ремонт үткәрелде. Һәм гомумән әйткәндә, безнең халыкка хезмәт күрсәтә торган бюджет биналары бик матур, яхшы хәлдә торалар. Инде эшләнгән эшләргә килгәндә, безнең Симет җирлегендә урнашкан Симет хуҗалыгы бик зур гына бозаулар торагы төзеп сафка бастырды. Алар инде үзләренең эшләрен җиренә җиткереп башкарырга тырышалар. Һәм безнең инде авыл җирлекләренә калган иң зур проблемаларның берсе ул юллар проблемасы. Безнең авылда да шишлеш табып тора. Безнең инде быел Югары Симет авылында 250 метр юл ремонтланды һәм Түбән Симет авылында 500 метр юл ремонтланды. Инде Алла теләп еллар тыныч булып, безнең кергән программалар нигезендә безнең 2нче елга инде бу юллар проблемасы авылда бетәчәк. Һәм безнең инде хуҗалыкта бик күп иләр төзелде.
6 үй Югары Симет авылында, 2 үй Түбән Симет авылында. Аларның инде ишесе аренда программасы нигезендә, икесе АПК программасы нигезендә һәм эшчәнсен хуҗалыклар үз кешеләре белән башкарып чыктылар. Һәм инде авылларны төзекләндерү, матурлау максатына безнең быел 5 үй сүтелде. Минем өчен яңа ел кышлардай тезелгән 365 яңа көн. Нихәтле нур балкый кыш бабай йөзендә, каршылап кул сузмас аңа кем. Яңа ел, яңа ел. Яңа ел юллары уң булсын. Йылларның көне күп, шуларның барсы да куанып яшисе көн булсын. Ә көннәр баскыч ул. Тормышта безне дә һәр басма биеккә күтәрсен. Бергәләп теләкләр телибез без менә. Безнең шул теләкләр үтәлсен. Теләкләргә килгәндә инде барлык райондашларны, авылдашларны яңа ел якынлашып килүче яңа ел бәйрәме белән котлыйм. Яңа ел инде һәрберебезгә куаныч, шатлык һәм тыныч тормыш алып килсен дигән теләктә калам. Белгелеп яуган аппак карлар, килеп куна битем учларыма. Күзләрендә ай һәм йолдыз нуры, бөтерелә хисләр кочагында. Әмма күрмим яуган карларны да, җитәкләшеп үткән парларны да. Син бит миңа бүген сөйгән бидең, кыш көнендә пешкән шидем бидең. Әмма күрмим яуган карларны да, җитәкләшеп үткән парларны да. Син бит миңа бүген сөйгән бидең, кыш көнендә пешкән шидем бидең. Күкрәгенә кысып җылатырмын, сөям дидең сине ишетмәм. Мондый татлы, назлы сүзләрне бит мин тик тәүге тапкыр ишетәм. Әмма күрмим яуган парларны да, җитәкләшеп үткән парларны да. Син бит миңа бүген сөйгән дидең, кыш көнендә пешкән шидем бидең. Күбәләкләп яуган аппак карлар, килеп куна битем очларыңа. Иреннәрдә баллы шиятәме, эрем кебек синең кочагыңда. Әмма күрмим яуган Парларны да, җитәкләшеп үткән парларны да. Син бит миңа бүген сөйгән дидең, кыш көнендә пешкән шидем бидең. Син бит миңа бүген сөйгән дидең, кыш көнендә пешкән шидем бидең. Кыш көнендә пешкән шидем бидең.
Жырлы яңа ел тапшыруына килгән кунаклар белән таныштырубызны алга таба дәвам итәбез. Бу минутларда студиябызда Мишән авыл җирлеге башлыгы Айзат Гәрәев. Исәнмесез, Айзат Ахмадгалиевич, бәйрәм белән. Исәнмесез, сезнең дә шулай бәйрәм белән, хөрмәтле райондашлар. Хөрмәтле телевизор караучылар, Айзат Ахмадгалиевичның Мишән авыл җирлегендә эше гөрләп бара. Ә менә аның бик оста гармунчы һәм җырчы икәнлеген бик азлар гына беләдер мөгаен. Айзат Ахмадгалиевич, бүген дә без сездән яңа ел котлавы һәм әлбәттә музыкаль бүләк көтәбез. Алла бирсә башкарып чыгарбыз. Рәхмәт райондашларга, сезгә бик зур рәхмәт чакыруыгыз өчен. Хөрмәтле райондашлар, кадерле авылдашларым, Саба районында яшәүче халык, мөхтәрәм җәмәгать, рөхсәт итсәгез, сезне барыгызны да шушы яңа еллар белән тәбрик итәргә, сезгә зур уңышлар, ныклы сәламәтле, кайгы-хәсрәт күрмичә, исән, имин, тазалыкта, саулыкта, матур итеп яшәүегезне теләп калабыз. Кешенең иң зур байлыгы сәламәтлек, сәламәт булыгыз, бай булыгыз. Бик зур рәхмәт. Яңа ел белән сезне. Рәхмәт. Сезнең дә шулай юк, барыгызны да. Бик бәхетле кеше булыр өчен, бик бәхетсез булып карау кирәк. Бәхет сәламәтлек дияр өчен, бик куркыныч чирләп карау кирәк. Тимер таштан түгел, сөю наздан, елы йомшагы яурабел. Иң бәхетле кеше җирдә син ул, булган бәхетеңне күрәбел. Кайгы килде дие бик кайгырма, ул үтмәслек кебек тоела. Кояш чыгар алдымнан да башта, җиргә шаулап яңгыр коела. Тимер таштан түгел, сөю наздан, җылы йомшагы урабел. Иң бәхетле кеше җирдә син ул, булган бәхетеңне күрәбел. Бәхет килде диеп бик шатланма, башың әйләнмәсен бәхеттән. Биек менгән чакта онытма син, кешесеңне бер көне тәхеттән. Тимер таштан түгел, сөю наздан, җылы йомшагы яурабел. Иң бәхетле кеше җирдә син ул, булган бәхетеңне күрәбел. Тимер таштан түгел, сөю наздан, җылы йомшагы яурабел.
бәхетле кеше җирдә син ул. Булган бәхетеңне күрә бел. Булган бәхетеңне күрә бел. Хөрмәтле телевизор караучылар, җырлы яңа ел тапшыруының тагын бер кунагы белән таныштырыр вакыт килеп җитте. Ул Татарстан Республикасы Финанс министрлыгы Казначылык департаментының Саба районы территориаль бүлеге җитәкчесе Фәридә Валимөхәммәтова. Исәнмесез, Фәридә Ринатовна, бәйрәм белән. Исәнмесез. Яңа ел белән сезне. Бәхет шатлыклары, борчу мәшәкатьләре, истә калырлык вакыйгалары, хезмәт уңышлары, күңел дәртен биреп эшләгән эшләре белән тагын бер ел артта калды. Мин 2021 елда һәрберебезгә тынычлык һәм именлек, мәхәббәт, бәхет һәм шатлык, сәламәтлек һәм уңышлар теләп калам. Тормышта ям һәм тәм табып, кадерле булып яшәргә язсын. Шушы зәңгәр экраннар аша мин үземнең хезмәттәшләремне яңа ел белән котлыйм. Алдагы елларда да районыбызга, республикабызга матур итеп хезмәт итәргә язсын. Яңа ел белән, дуслар. Бик зур рәхмәт, Фәридә Ринатовна, сезнең тарафтан бик матур теләкләр яңгырады. Бер уйлап карасаң, яңа ел ул чыршы, матур итеп янган утлар һәм әлбәттә бүләкләр генә түгел, ул бит әле мул сыйлы табын да, шулай бит? Әйе. Без сезнең бик оста уңган хуҗабикә икәнлегегезне беләбез. Рәхмәт. Менә бүгенге тапшыруыбызда да берәр тәмле ризык әзерләү сыры белән бүлешә алмассызмы икән? Әлбәттә, мин әле бүлешеп кенә түгел, шушы яратып ясый торган салатымны сезгә күчтәнәш итеп тә алып килдем. Бик зур рәхмәт. Бу мимоза салаты. Бу бик гади, тиз ясала торган салат. Хәзер мин сезгә шушы салатны ничек ясау турында тиз генә таныштырып үтәм. Моңа кирәк консерва. Консервага килгәндә мин сайры консервасын бик яратып кулланам. Тәлинкә төбенә консерва җәябез. Аның өстенә юкка итеп кенә майонез сылыйбыз. Майонез өстенә вак итеп кенә туралган суган. Суган өстенә ире угыштан чыгарылган пешкән бәрәңге сылыйбыз. Бәрәңге өстенә тагын юка гына итеп майонез. Майонез өстенә пешкән ире угыштан кишер сылыйбыз. Кишер өстенә янәдән майонез. Майонез өстенә юка угыштан уылган пешкән йомырка. Йомырка өстенә шулай ук юка гына итеп майонез. Майонез өстенә инде без юка угыштан сыр җәябез. Сырга килгәндә мин үзебезнең Саба сырын бик яратып кулланам. Рәхим итеп кабул итеп алыгыз. Әлбәттә, моны әзерләргә кирәк, хөрмәтле телевизор караучылар, күрегез. Нинди матур мимоза салатын ясап алып килгән безгә Фәридә Ринатовна. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, бәйрәм белән. Һәм инде мондый бүләктән соң музыкаль бүләкне дә көтәбез сездән, Фәридә Ринатовна, нинди җыр бүләк итәсез? Бүген без сезгә Саба телерадио компаниясендә эшләүче Илдус Әхмәтгалиев белән кышкы учак җырын әзерләдек. Yazmışım uğramları, kaygılarını adaştıra. Yalan yıl uğramları, yalan yıl uğramları. Yalan karlar, yalan karlar, yalan yılın karı yava. Kar üstünde uşaklığım, yaşlık yıllarım yanar. Yalan karlar, yalan karlar.
инрәп узды, тик хәтер булып калды. Аклык булып җанга инә, яңа ел болытлары, яңа ел болытлары. Яңа карлар, яңа карлар, яңа елның кары ява, кар өстендә учак булып, яшьлек елларым яна. Яңа карлар, яңа карлар, яңа елның кары ява, кар өстендә учак булып, яшьлек елларым яна. Кар өстендә учак булып, яшьлек елларым яна. Җырлы яңа ел тапшыруын алга таба дәвам итәбез. Минем янәшәмдә Туган як җәмгыяте җитәкчесе Илфат Мөхәммәтов. Исәнмесез, Илфат Шакурович? Әйрәлә, исәнмесез. Без сезнең белән сөйләшүебезне яңа елның хуҗасы, символы үгез турында сөйләшеп дәвам итик әле. Менә сезнең җәмгыятьтә бу терлекләрне үстерүгә нинди әһәмият бирелә? Аларның баш саны, тәүлеклек үсеше һәм менә еллык хисапларда карап утырганда сезнең хуҗалыкта үгезләрнең тәүлеклек үсеше 1 килограмм, килограмм 200 тәшкил итә. Менә мондый уңышка ирешү өчен ничек тырышып эшләргә кирәк? Әйрәлә, чынлап та безнең Туган як хуҗалыгында бүгенге көндә 1800 башка якын мөгезләр терлек асрала. Шулардан инде без 2020 елда 2000 сетнерден артык җитештерә алдык. Үгезләргә килгәндә, үгез инде ул хуҗалыкның төп акча чыганага, хуҗалык бит инде сөт саткан акчага, ит саткан акчага яши. Үгезләрне үстерү буенча иң башта инде аларга кирәк сау сәламәт бозаулар, яшь үрчем, аларны яхшы азыклар ашатып, яхшы шартларда асраганда моңа ирешеп була. Әлбәттә, һәм без киләчәктә дә сезнең хуҗалыкта күрсәткечләр тагын да яхшыга таба үссен яңа елда дип теләп калабыз. Һәм менә шушы бәйрәм чыгарылышыбызны дәвам итеп, хәзер үгез турында сюжет карыйсыбыз килә. Без аны Колатау авылыннан фермер Ирек Төхватуллин белән әзерләдек. Ул грант акчалары алып, хуҗалыгында бик күп итеп үгезләр үстерә. Төхватуллиннарның фермасы иң беренче чиратта урыны белән отышлы. Колатау авыл читендә бик тә шәп иркен урында маллар өчен торак төзелгән. Тирәсендә пешәне, саламы кайтартып өелгән. Эш алып барырга уңайлы, маллар да иркендә тора. Күңел биреп хезмәт итәргә генә кала. Ирекнең кәефе көр, күңеле күтәренке. Әле үз эшен башлап җибәргәнгә бер генә ел. Бар булмышы белән малларын кайгырта. Аларны үстереп табышка эшләү юлларын эзли. Район җитәкчелеге белән килешеп, авыл хуҗалыгы программасында катнашып, 3 миллион грант акчасын ала. Менә без абый белән 2013-14 елларда өйдә 8-10 баш үгезләр асрый башладык инде. Аннары безгә шушындай кызыксындыру барлыкка килде дәген. Шушы грантны алырга булдык инде. Безгә шушы грант тапты инде, дөресрәк әйткәндә. Аннары шул грант акчасын ферманы алдык, маллар алдык, газель алдык. Ирек үзе дә авыл малае, кичкенәдән хуҗалыкта әти-әнисенә маллар карашып кул арасына кереп үсә. Шуңа аңа табышлы эш эзләп йөрү кирәк тә булмый. Әзер торакны сатып алгач, өендәге 10 бозавын алып төшеп бәйләп куя, аннары яннарына тагын 40-ны ала. Мин үзем авылда туып үскәч, шул маллар янында үскәч, шул маллар белән акча булмасмы дип әйтеп керелеп кителде инде безгә. Бу торакта иң беренче күзгә ташланганы тәртип, чисталык. Хуҗасының тырышлыгы шуннан да беленә. Үземнеке итеп эшләгәч, башкача була да алмый инде ди бу хакта Ирек үзе. Маллар яхшы тәрбиядә, көр күренәләр. Алардан тиешле артым алуга килсәк, хуҗаның үз сире. Үгезләрне шул бәйдә үсүен без күрәбез инде, әйбәтрәк инде. Алай тизрәк үскән шикелле
ул бит инде бәйдә булмаганда ашы йөри үзенә ит тизрәк кунмаган шикелле инде безгә. Бәйдә безгә кулайрак инде. Асларында чистартырга әрәмдәген инде ул алай. Без көнгә малларны 3 тапкыр карыйбыз инде. Иртә белән башак бирәбез, асларын чистартканнан соң пешәннәр салабыз. Абитта сулар шертеп пешәннәр бирелә инде. Кич белән яңадан шул башак биреп, пешәннәр салып бирәбез инде. Үгезләрне табынга итеп китергәнче шактый маңгай тиреңне түгәргә кирәк. Бу аларны ким дигәндә ел ярым тәрбияләү, вакытында алдына салу, астын җыештыру дигән сүз. Ирек үгезләрнең 4-5 айлыкларын алу отышлы ди. Сөт бузауларының мәшәкате күбрәк икән. Менә без үгезләрне алабыз 150-200 килоларны инде. Алар безгә бәләкәйләрне алып, аларны үстерү шитинерәк инде, аларга тәрбия күбрәк кирәк. Без шундыйларны алып сразу бәйлибез. Елда 2 ай, елда 3 айдан сата башлыйбыз инде. Малларны шул фермалардан алабыз инде. Үгезләрнең төрлесе бар инде. Яшәкесе дә бар, әйбәте дә бар, юашы да бар дигәндәй, арасында төрлесе була. Төхватуллиннар елына 35 үгезне 500-600 килограммга хәтле үстереп иткә озаталар. Аны хуҗалыкларга саталар, ярмаркаларга алып баралар. Урнаштыру ягыннан кыенлык күрмиләр. Эш башлары да әрәбгә китми, алары махсус урыннарга тапшырыла. Хыяллары яңа елдан нәселле токымнар сатып алу. Менә безнең Алла берсә январ аенда Герефорд ит токымны үзләре алырга исәбебез бар инде. Аларны бәйләмәсәндә кышкы суыкта дагы, урамда дагы торалар инде. Менә шундыйларны алырга исәп бар Алла берсә. Нәселле токымнар белән эшләү тәҗрибәләре бар инде Төхватуллиннарның. Менә бу симменталь үгезләрне кичкенә килеш 35-не сатып алган булалар. Бүгенгә торакта аларның берсе генә калган. Әлеге аклы кызыллы үгез симменталь ит токымлы. Ирек аны 5 айлык вакытта 150 килограмм итеп сатып ала. Инде менә 10 ай ул аның хуҗалыгында торганнан соң бүгенге көндә лента тартып 530 килограммны тәшкил итә. Ул аны хуҗасы 600 килограммга җиткәннән соң шалырга җыена. Бу токымның өстенлеге шунда, аның ите бик йомшак, тәмле һәм мәрмәр ит исемен йөртә. Инде хуҗаларга асрарга да бик кулай хайван, чөнки ул үзен бик тыныч тота һәм инде ашарга сорап та көн дәвамында кычкырмый. Хуҗалыкта маллар ашарга сорап кычкырмасын өчен җәй буе тырышып кормасын әзерли Төхватуллиннар. Торак тирәсенә соламын кайтарып тизә, пешәнлеккә пешәнен өя, келәтенә ашлыгын тутыра. Буларга җәмгысе 350 мең тирәсе акчалары тотыла. Мал башын малга алыштыруга миллион ярым акчалары әйләнештә йөри. Ит саткан табышлары 2 миллионнан артып китә. Үгез малы тотуның санлы нәтиҗәләре начар түгел әлбәттә. Гаилә башлыгы киләсе яңа ел үгез елына да яхшы өметләр баглый. Тырышып эшләсәк, малларыбыз сер бирмәс ди Ирек. Үгезләрне шулай күбәйтеп үстерергә язсын инде. Анар үгезләр шикелле авыртмыша шундый симез булып, шушы чирләрдән котылып яшәргә язсын инде. Бусагада торган үгез елына һәммәбездә яхшы теләкләрен генә йөрий. Халкы малының үзе белән йөрсә дә, аның хуҗасына буйсынмый хәле юк. Димәк, безгә дә дилбегәне үз кулыбызга алырга туры килер. Şuşu yaktana, şuşu topraktanı biz Kite kalsak özge bir yakka Dağlar jırlap, çeşmeleri şınlap İyenkiler yılap zata Dağlar jırlap, çeşmeleri şınlap İyenkiler yılap zata Dağlar jırlap, çeşmeleri şınlap İyenkiler yılap zata Şuşu yaktana, şuşu topraktanı biz Şitte yersek şuna köredir Çişme şımlap,
Yengiler yılap, dolla jırlap düşke kiredir. Çişime şınlap, yengiler yılap, dolla jırlap düşke kiredir. Çişime şınlap, yengiler yılap, dolla jırlap düşke kiredir. Şu yakta bizni hizmet kalısın, miras bulup gelir yaşlarga. Şu yaktan, şu topraktan biz, şu toprakta yatsın yaşarga. Şu yaktan, şu topraktan biz, şu toprakta yatsın yaşarga. Şu yaktan, şu topraktan biz, şu toprakta yatsın yaşarga. Şu toprakta yatsın yaşarga. yıl юбилей даталарга шактый бай ел булды. ТССРның 100 еллыгы, Бийик җиңүнең 75 еллыгы, Саба районы оешуга 90 ел булды. Һәм Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе 20 еллыгын билгеләп узды. Бу хакта бик күп шигырьләр язылды, җырлар иҗат ителде. Әңгәмә кору өчен без студиябызга районыбыз шагыйре, Юлбат мәктәбе директоры Илнар Хаҗиевны чакырдык. Сәлам, Илнар, бәйрәм белән. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һәммәгезне 2021 яңа ел белән тәбрик итәм. Барчагызга да яңа елда яңа бәхетләр, яңа шатлыклар, саулык, сәламәтлек телим. Чынлыкта дөрестән дә дөрес әйтәсез. Инде безнең узып барышы 2020 ел зур даталарга, мондый зур чараларга бай булды. Менә иҗат өлкәсенә килгәндә дә, хезмәт өлкәсенә килгәндә дә, без инде шушы Юлбат төп мәктәбендә дә әлеге даталарга кагылган матур гына чаралар уздырып киләбез. Районның 90 еллыгы оешуга чара булсынмы, Саба дулкыннары телевидение оешуга, радио телевидение оешуга 20 ел булсынмы, һәммәсендә искә алып, сезнең белән инде хезмәттәшлек итеп радио телевидение белән матур күрсәткечләргә ирешеп, инде шундый чараларда актив катнашып киләбез. Һәм инде үземнең иҗатымда да мондый даталарны бик күп, бик еш кулланам. Төрле шигырьләрне һәм дә инде төрле композиторларга җырлар язуда да ярдәм кулы сузырга тырышам. Бүгенге тапшыруга Илнар махсус яңа ел турында шигырь иҗат иткән. Илнар, рәхим ит. Иске елның соңгы мизгелләре. Алда көтә безне яңасы, күңелләрдә матур урын алсын, истәлекле тормыш тамгасы. Үткән айлар җиңел булмадылар, кайгысы да килде, шатлыгы. Ямләндерсен җиребезне бизәп, әкияти дөнья аклыгы. Төрле маҗарасы аша, бик күпләрне язмыш сынады. Ак чәчәкләр ява, күбәләктәй, куркытыпмы долый бураны. Киләсе ел байлыклары белән яшәешне шиксез бизәсен, кешеләрнең барсын тигез күреп, шын шәхескә, дуска тиңләсен. Бездә тыныч илебезнең күге, кайдадыр туплар яныйлар, бар теләкләр шынга ашса иде. Сау сәламәт тусын сабыйлар, сау кешене йыкмый аягыннан, терелсәләр әгәр ширлеләр, шул вакытны үзгәрер дә тормыш, матур булыр төсле гомерләр. Кавышулар күбрәк булса иде. Сүрелмәсен гаилә утлары, көтеп алган бәйрәм яктысыннан балкып торсын урам йортлары. Котлыйм дуслар, яңа еллар белән. Килсен әле, кирсен арага. Яңа елда уйлар систарына, яңа елда күңел агара. Җем-җем итеп яшел шыршы яна. Йылдыз балкый, дуслар сөенә, мул табыннар, шампан шәрәпләре. Без кушылыйк бәйрәм киенә.
Яңа ел бәйрәме вакытында районыбыз урамнары менә шулай әкият илен хәтерләтә. Әлеге эшләр башында, әлбәттә, районыбызның торак коммуналь хуҗалыгы хезмәткәрләре тора. Районның бу тармак хезмәткәрләре елның теләсә кайсы фасылында күңел итеп, матур итеп эшли дә, ял да итә белә. Әлеге мизгелләрдә безнең янәшәдә әлеге оешманың җитәкчесе Илнур Габизович, сезне яңа ел бәйрәме белән. Үзегездә яңа ел белән. Хөрмәтле райондашлар, хөрмәтле сабалулар, авылдашлар, үземнең коллектив хезмәткәрләре, сезне чын күңелемнән шушы яңа ел белән тәбрик итәргә рөхсәт итегез. Сезгә исәнлек, саулык, сәламәтлек, семьягызда тынычлык, яңа елда да матур итеп яшәргә, матур итеп хезмәт итәргә ясын Аллаһ бирсә. Амин, шулай булсын, рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Илнур Габизович. Бүгенге тапшыруда без сезне җырлатып кына калмыйбыз. Кызыклы сораулар белән сораштыру уздырырга да булдык. Без сорауның беренчесен яңгыратабыз. Рәхим итегез. Илнур Габизович, бала чагыгызда чана урынына нәрсәгә утырып шуа идегез? Безнең балачакта яшьлектә инде сайланырлык әйберләр юк, хәзер бит инде кибеттән инде генә шуалыклар юк. Безнең иң кулай куласында, күтәсендә булары инде салам, ашлама капчыгыннан салам япчан тутырылган капчык. Оннан да әйбер булмады безнең заманда. Һәм икенче сорау, яңа ел табынында кайсы ризык тун кия? Именно яңа ел табынындамы? Без гадәттә инде яңа ел табынында шушы ризыкны өстәлгә куярга тырышабыз. Но ризыкларны әгәр дә санап китсәң күп инде алар, менә пилмән дә шул ук тун кия. Но бу яңа ел табынында мин уйлыйм инде кулайрак килер сел патшу бу дибеләрмәле балык. Бик тә дөрес. Дөрес, чираттагы сорауыбызга күчәбез. Билгеле бер совет киносында дуслар 31 декабрь көнне кайда баралар? Бу сорауга бит инде моны любой бала белергә тиеш. Мунчага баралар. Әлбәттә, бик дөрес. Сез үзегез әлеге традицияны хуплыйсызмы? Без көндүз белән мунчага кирип куярга тырышабыз инде. Чөнки кич белән инде кунаклар килә, кунакларны каршы алып, узатып, менә шундыйрак тәртиптә уза сезнең бәйрәм. Әйе. Аңлашылды, инде чираттагы сорауга күчик. Бар сорау Гөлназ. Яңа ел төнендә теләкләр буенча рекорд куючы кешене атай аласызмы? Яңа ел төнендә бөтен кеше бит инде шушы зәңгәр экраннарга карый. Ул 12 туларга бер шушы бер 2 минут, 1 минутта. Бу инде мин уйлыйм безнең шушы 2 президентыбыз дип. Нәкъ шулай дөрес, без президент котлаулары белән яңа елыбызны ачып җибәрәбез. Һәм инде соңгы сорауыбызга килеп җиттек. Игътибар белән тыңлагыз. Кыш бабайдан бүләк алыр өчен нинди ришвәт бирергә кирәк? Взятка дип әйтик инде. Ришвәт кызлар ни юк мотор түгел. Исеме дә аның өчен статья бар. Шуңа Украинада нуның исеме бер шулай тәрбияләнгән. Кыш бабай бит инде малай вакытында вакытыга печенье я конфет бирү өчен я шигырь, я җыр-җырларга кирәк. Шуннан соң бабай башны сыпырып, "Ма улым" дип матур итеп тапшыра. Бик дөрес. Сорауларның барысына да дөрес җавап бирдегез. Ришвәт дип санамыйм түлке. Әйе. Илнур Габизович безнең Кыш бабайга үзенең бүләге күчтәнәче белән килгән бүген, һәм ул музыкаль бүләк җыр. Без хәзер сезнең башкаруда җырны барыбыз да яратып тыңлыйбыз.
şöylesine Dostlarımdan ayırma Urman sular kişi babına yıkılar Gerek bulsa tauğa minerim Ailemin dostlarımdan olma Başkasına Xuday tüzermin Gönlümün sinip şarşağı Olmaktınız nefer ayırma Sığmazsan sil Dostunu şöylesine Dostlarımdan ayırma Yaşını bulup yaşınıp yaşarım Gülmek soğuk olman ve melgede Sizgeçlerine şilerim Gülümden sinip şorçağı Olmadığımız nefar ayırma Sığmazsan sil Gözümün şeylesine Kusurlarımdan ayırma Gönlümden sinip şarşağı Olmadığımız nefer ayırma Sığmazsan sil Gözümün şeylesine Kusurlarımdan ayırma Gözümün şeylesine Dostlarımdan ayırma Dostlarımdan ayırma Oy Nurulum, молодец, бик тырышып, матур итеп җырладың менә. Шул хөрмәттән сиңа шундый үземнең урманнан чыршап килдем. Киләчәктә моны әйбәтләп карап, тәрбияләп, зур итеп үстереп, Районның центр үзәккә куябыз. Әйе, нәкъ шулай сабаның үзәгенә куярсың, яме? Бик зур рәхмәт Кыш бабай. Менә бит Кыш бабай килеп җитте безгә ерактан, кар иленнән. Хәлләр ничек Кыш бабай, ничек килеп җиттең, ничек таптың син безне? Ой, рәхмәт, әйбәт килеп җиттем, менә шундый зур юлларны үзеп килеп җиттем. Инде бик күп кешеләр белән очрашуга, балалар белән очрашуга туры килде. Менә бүген сезгә дә кунакка килдем шулай бит. Инде менә яңа елда якынлаша, 2021 ел. Инде безгә әлеге ел зур уңышлар алып килсен иде, бәхетләр, илебездә тынычлык һәм барыбыз да сау, сәламәт булсак иде. Амин, амин. Без инде борчыла да, кайгыра да башлаган идек. Кыш бабайыбыз шактый өлкән яшьтә безгә бу ел килеп җитә алыр микән диеп. Эй, рәхмәт инде Кыш бабай, безнең чакыруыбызны, безнең сагынуыбызны белеп, бүген килеп җиткәнең өчен. Ой, үзегезгә бик зур рәхмәт чакыруыгыз өчен. Инде нишләп инде бик теләп килдем әлбәттә, без бит сезнең белән ел саен күрешәбез, шуңа күрә һәр елны да чакырыгыз, һәм инде мин бик теләп сезнең янга килермен. Кыш бабай, безнең Саба урамнары ошыймы сиңа? Берсеннән-берсе матур сыннар, таулар, сәхнәләр ясалды. Булар бит барысына син килешкә бик дөрес. Ошыймы бу сиңа? Әлбәттә, мин кайларда гына булмадым, кемнәр белән генә очрашмадым. Безнең Сабада бик тә матур, чыннан да менә барыбер кичләрен ничек яктыртып тора бар дөнья, шулай бит бөтен оешмалар матур итеп бизелгән, кар сыннары, ул таулар, ул чыршылар, барысы да матур булып яктырып, ялтырап тора, шулай бит, шуңа күрә бик матур, әлбәттә бик күркәм. Рәхмәт, Кыш бабай, безнең чакыруыбызны ишетеп килгәнең өчен. Хәзер инде без сине озатабыз, Сабабызның шушы матур оешмаларына, тәртипле, акыллы балалары янына.
Қопшығың да бик мол күренә. Шушы сабыйларыбызны сөендереп, аларның уңышларын күреп, күчтәнечләреңне дә беріп китәрсең, шулай бит? Әлбәттә, бик зур бүләкләр әзерләдем балаларга. Иң тырышларына, иң булганнарына зур бүләкләрне тапшырып, аларны быел сөендерәчәкмен. Һәм инде әлбәттә алар куанырлар дип белим. Рәхмәт, Кыш бабай. Исән генә була күр. Без сине тагын көтеп калабыз. Әлбәттә, күрешкәнгә кадәр. Хәерле сәгатьтә, Кыш бабай. Яңа ел белән! Ağır tuyulmağan, şatlıkları artqandırmadır. Turmuş rəxətində, sağlıq bəxtində, yaşıgələ şulay birgə gül. Yaşlık bizdən üttü indi deməgüz, kız gülərgə qaramasan күренми. Күңел унжидіде, йөрәгің сигездә, ғөмер үткәнлеге сизелми. Күңел унжидіде, йөрәгің сигездә, ғөмер үткәнлеге сизелми. Яшьлек димик яшьлек, яшьлек кире кайтмас, яшьлек булсын уйларыбызда. Кабатлансын бары, бары ыныкларда, улларыбыз, кызларыбызда. Яшьлек бездән үтте инде демәгез, көзгеләргә карамасан күренми. Күңел унжидіде, йөрәгің сигездә, ғөмер үткәнлеге сизелми. Күңел унжидіде, йөрәгің
Hayda sen tavuş bir yaşligim yoldaşı Birgelep ötülgen in tevge yolbaşı Hayda sen tavuş bir hayda canımını üzme ey yarım yoğalttım Seni yoğalttım yalıştım ahırı Hayda sen tavuş bir hayda canımını üzme ey yarım yoksunam Ezlim tabalmayım ezlim tabalmayım Takdirler yırteler Yırakka ilteler Ayıra utsular Ayıra yalkınlar Hayda sen tavuş bir hayda canımını üzme ey yarım yoğalttım Seni yoğalttım yalıştım ahırı Birgelep ötülgen yaşlıkның izlerin Tozanlar kaplagan Vakıtlar taptagan Hayda sen tavuş bir hayda canımını üzme ey yarım yoğalttım Seni yoğalttım yalıştım ahırı Hayda sen tavuş bir hayda canımını üzme ey yarım yoksunam Ezlim tabalmayım ezlim tabalmayım Yoksunam ezlim tabalmayım ezlim tabalmayım Hayda sen tavuş bir hayda Безнең бүгенге җырлы яңа ел тапшыруында кунагыбыз Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннаханов. Хәерле кич, Рәис Нургалиевич. Без бүген сезне студиябызга узып баручы елга нәтиҗәләр ясарга һәм яңа елга яңа планнар белән таныштырырга чакырдык. Инде без сезгә бик күп итеп сораулар әзерләдек. Менә яңа елга якынлашкан бу көннәрдә сезнең үзегезнең күңелегездә нинди уйлар, нинди хисләр кичерәсез? Безнең 2020 tamamlanып бара. Ул инде ничектер менә туры килгән бөтен юбилей еллары белән. Инде беренчедән безнең Бөек Ватан сугышының җиңүенең көне 75 еллыгы узды. Һәм инде республикабызның 100 еллыгы, районыбызның 90 еллыгы һәм сезнеке дә 20 ел. Менә кайсы мәсьәләне генә алмасак та безнең юбилей елы булды. Но шул ук вакытта инде бу афәтле шир булды. Ул афәтле шир белән инде дөресен әйтергә кирәк, ияләнеп тә барабыз. Һәм инде санмыйча халкыбыз үз вазифаларын үтәп тормышын дәвам итәләр. Нинди генә авырлыкта булсалар да, инде ул авырлык бердәмлеккә китерә. Шул бердәмлек аркасында безнең уңышлы ел дип тә әйтергә кирәк. Беренчедән табигать шартлары булган аркасында безнең авыл хуҗалыгында уңышларыбыз Аллага шөкер дип әйтергә кирәк. Республиканың авыр ел булса да шул хәтле күп булышлыгы ул бер төзелеш тә туктамады. Безнең бер программа туктамады һәм инде зур төзелешләр белән, уңышлар белән шулай елны тәмамлыйбыз. Инде
койдағына нәсәгіне олсақ та, бір вақытына бірсі сынмады. Ол бірдәмлік, аңышу, қаменде менің әйтәсім келе бик зур рахмет бітін кішіге, өзі біздің район халқыбызға, алар har вақытны алдыннан бұлылар, қаменде келешекте ашылай бұла көрсін еді. Бик зур рәхмәт матур теләкләрегезгә, Рәис Нургалиевич. Безнең Саба районы ул тулысы белән авыл хуҗалыгы районы дип атыйбыз. Күбрәк без авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнәбез. Менә бүген яңа елны каршылаган бу кичтә авыл хуҗалыгы хакында сездән конкретрак бу елда эшләгән матур эшләренә ниндирәк бая бирә икән безнең район хуҗасы дип сорыйсым килә. Инде авыл хуҗалыгы буенча мин әйтәсем килә. Дөрестән дә табигать шарты булган аркасында безнең кырларыбызда уңышлар булды. Инде көн генә бирү генә түгел бит, халыктың үзенең тырышлыгы булу. Аның нәтиҗәләре зурдан. Һәм инде республика алдында безнең бу мәсьәләдә үзебезнең игенчеләребез тырышты. Һәм инде уртак уңышлар республика алдында без инде кара балчыклы җирдә кебек андый зур уңышларга җитмәгән. Бұлай әйткәндә, мен әйтәсем ки, канәгать үзебезнең халкыбызның тырышлыгына. Шул вакытта тирлекчелектә дә безнең узган елга караганда зур үсешләребез, яңа фирмаларыбызның эшләүлекләре, һәм инде искеләрендә яңартулар бару, ул республика программа нигезендә инде шул вакытта безнең азык әзерләтергә центрда булдырып барабыз, һәм инде менә киләсе елда, яңа елда biz инде тамамлап, һәм инде кулланып зур уңышларга өмет итәбез. Шул вакытта кеше фермерлыкларда безнең авыл хуҗалыгында көннән-көн арталар, һәм инде аларның да уңышлары бар. Һәм инде эшкәртүне дә әйтеп китерә кирәк, безнең менә кемдер сөтне эшкәртә, кемдер ит белән шөгыльләнә, кемдер җиләк җимеш белән, алар да матур уңышлары белән быел тамамладылар, һәм инде киләсе елларда да зур уңышлар аларга. Инде быел белгәнчә безнең программалар дәвам итә, һәм инде ремонтлау, менә Юлбат мәктәбендә быел ремонт уздырылды, һәм инде балалар бакчасында да мин әйтәсем килә, андый ремонтлар булдырырга ярдәм күрсәтү, ул зур уңышлар дип әйтим инде. Һәм инде ул балалар анда яхшылыкка, һәм инде киләчәктә нинди тормышта булыр өчен тәрбия алуда дип әйтергә кирәк. Шул вакытта быелгы бу пандемия шире белән безнең апрель-май айларында дистанцион укулар булды. Мин әйтәсем килә, беренчедән укытучыларыбызга бик зур рәхмәт. Әтиләрдә кадерен белделәр дип әйтәсем килә, укытучыларның өйдә бала белән утырасы булды. Һәм инде алар ничек укытканнарын укытучыларның хәлләренә кергәннәр дип уйлыйм. Һәм инде агроклиятта безнең менә академия ханының методикасы буенча дәреслекләрне апару булдырылган. Biz аны алдан белгән кебек булды инде ул. Алар менә бу мәсьәләдә сынмыйча матур итеп уңышлы укыдылар дип әйтергә кирәк. Һәм инде алар уңышлары көннән-көн артып та бара. Шул вакытта безнең утардагы акылга заиф балаларны да укыту таләп куелды. Һәм инде безнең иң якын мәктәп шул Кырсабаш авылындагы, аларга менә аны җиһазлап, һәм инде киләчәктә нидер эшне башкарырга өйрәтү куелган, һәм инде шулай итеп җиһазланып эшләнде. Дәүләтебезгә бик зур рәхмәт. Инде яңа елда безнең менә Сабаның үзендә 500 урынлык яңа мәктәп эшләнәчәк. Инде ул безнең федерация алдында авыл хуҗалыгы министрлыгы аша планга кирелде. Һәм инде менә яңа елда яңа төзелешләребез, яңа өметләребез барлыкка килә. Шулай итеп хыялланып яшибез, һәм инде алар белем генә бирү түгел, тәрбия бирү инде бүген көндә бик зур мәсьәлә куелды, һәм өстәмә белемнәр, һәм һөнәргә өйрәнүләр безнең киләчәккә алга куелды. Инде шул вакытта
Маскайды безнең дөнья яңалыкка барыла бит инде, ул искусственный интеллект дип йөртелә бит инде. Аларны да инде өйрәнеп, һәм инде ул роботлар белән дөрес программалар бирү, эшләү безнең киләчәктә буны өйрәтүдә башланды инде. Шайтып хыялланып яшибез, һәм инде хыялларыбыз яңа елда тормышка ашсын иде. Әлбәттә, бүгенге кичтә телевизор караучылар Рәис Нургалиевич сезнең менә яңа мәктәп төзелү хакындагы хәбәрегезне бик җылы кабул итәрләр дип уйлыйбыз. Без журналистларга да бу бик күңелгә ятышлы хәбәр булды. Без журналистлар һәрвакыт сезне спорт мәйданчыкларында күрәбез. Эшегез бик күп, барсында кылышларга кирәк. Әм ничек менә шулай район башлыгы буларак барсына да җитешәсез спорт буенча дип әйтүем. Хәрәкәттә бәрәкәт, инде үзең башламасаң әйдәләргә дә кирәк бит инде ул идеяга кебек бит инде. Әти-әни нәрсә белән шөгыльләнә, балашы белән шөгыльләнә дигән кебек. Инде бүгенгә җитәкчелек ителгән икән, һәм инде дәүләт шул хәтле күп бу мәсьәләдә менә юк елны да республика буенча бик күп биналар ачылды. Менә бүген инде әле шундый саннар, ул 13 елдан соң быелгы кебек күп спорт майданчыклары эшләнү әле булмаган республика буенча. Һәм инде безнең район буенча да ул дәвам ителә, сез аны беләсез. Һәм инде шөгыльләнү дип әйтергә кирәк. Яшьтән шөгыльләндем, күпмедер вакыт талып торган иде. Һәм инде кешене дә кем нинди икәнен хәрәкәттә беләсең. Мен әйтәсем килә, менә безнең өлкәннәребез үрнәк булып торалар, балалар алдыбызда, елда алар беренчелекне республика алдына алалар. Берсен-берсе әйдәлиләр. Мен аларга бик зур рәхмәтле. Инде шул вакытта балалар белән безнең мәктәпләребездә бик күп шөгыльләнәләр. Менә урта буынга, инде безнең яшьләргә дип әйтергә кирәк. Яңа елда без ябык майданчылык ясарга дибез. Аларга инде менә дөресен әйтергә кирәк. Яшьләргә кызыга торган хәрәкәтләр булдыру. Инде ул безнең республикабызда набережныйда эшләнде. Аны ябыгы да менә эшләнеп бара. Һәм инде менә безнең бүгенгә проектлаштыру башлана хәзер. Һәм инде 2нче елга ничектә башларга иде. Ул безнең батутлар, анда һәм таллас дип әйтергә кирәк. Һәм роликларда йөрү, ул ябык бинада була, ул ел дәврендә шитраган була. Һәм инде яшьләр бит инде безнең җыелышып, сөйләшеп, киңәшеп, шундый төрле хәрәкәтләрдә булырга, бөтен уңайлыкларны аларга булдырырга дигән хыялыбыз бар. Менә үгез елыннан ниләр көтәсез, Рәис Нургалиевич? Ел нинди булса да, безнең яңа елда яңалыкны көтәбез бит инде. Алар бөтенсе үзебездән тора. Нәрсә юрыйсың, нәрсә хыялланасың, шул барлыкка килә, дөрес. Беренче табигать шартларыннан тора инде, ул бит инде менә күз алдына китерик. 79 елгы суык дип әйтергә кирәк. Ул бит инде 50 градус суыклар үзенең зыянлыгын күрсәтә. Җәйге безнең мәсьәлә буенча 10 елны күз алдына китерәбез икән, ул үзенә күрәннедер уңайсызлыклар. Шуның өчен беренче табигать шарты булса күрсен, исән сау имин буларга ясын. Марша инде нинди генә нәрсә генә әйтсәк тә, ел сайын ниндидер яңалыкка биреләбез. Һәр вакытны нәтиҗәләре дә әйтергә кирәк. Аллага шөкер дип. Инде нәрсәдер булып чыкмый икән. Бер 30 елны артка чигәбез дә, ул елларны күз алдына китерәбез дә, шул вакытта әйбәт була инде. Шуның өчен безнең планнарыбыз олыдан, республиканың да олыдан, һәм инде моңарчы куелган мәсьәләләрне ничек булса да шишеләргә тырышты. Ул беренчедән исәнлек, саулык, беребез аңлашып, һәм шулай ел ахырында яңадан куанып сөйләшергә ясына иде. Минем әйтәсем килә, бик зур рәхмәт безнең врачларга. Дөрестән дә инде көн юк, төн юк. Бик күп авыртучылар
hem indi әлі бүгін күнде devam ederler. Respublikanın yetekçiligine, Россия Federasyası'nda nindigine ağırlık bulmasın. Bana ol предпринимательләргә buluşluklar, предприятиеләргә buluşu, kreditler беру, hem indi tüp mesele indi o bizim şifahhanelerde, şifahhanelerini cihazlauı, hem indi yanıdan ayırım ol uğraşlarımızga, hamanda kimler işley, alar bütünüsü de tırışalar, hem indi şun көңелдән üzerine de isenlik sağlık. Hürmetli televizyon karavşılar, radyodan tanışılar, sizin şun көңелдән kilesi яңа ел белән. Яңа елда яңа уңышлар, нинди хәлләрегез бар, бөтенсе тормышка ашсын. Беренчедән сезгә сәламәтлек, бердәмлек, гаилә бәхете, эшләрегездә уңышлар, һәм инде киләчәктә матур итеп яшәргә ясын иде, булганның игелеген күреп. Барыгызны да яңа ел белән. Яңа елда яңа уңышлар насип булсын. Рәхмәт сезгә. Әкиятләрдәй бала шағым, сиңа гына тарта гел күңел. Нишәләргә кайтуларым, сызылып таңын аратуларым, бер күреүе үзе бер гомер. Саламан минем гүзәл ягым, бу киңлекләр кайда тагын, дулкын дулкын иген кырларым. Алтын куллы ул кызларың, мәңге сөнемәс йолдызларым, сезгә минем йөрәк җырларым. Саба дуслар туган ягы, синдәй гүзәл бармы тагын, урманнарың матур күлләрем. Балам кайткан дигән кебек, шәчләремнән сөеп-сөеп, исә синең хәтта җилләрең. Сабам минем гүзәл ягым, бу киңлекләр кайда тагын, дулкын дулкын иген кырларым. Алтын куллы ул кызларың, мәңге сөнемәс йолдызларым, сезгә минем йөрәк җырларым. Буйларында, шанлы сабан туйларында, чәчәк атты яшьлек елларым. Дусларымның туган җире, әкиятләрдәй гүзәл илем, мәңге күреп туймамын. Сабан минем гүзәл ягым, бу киңлекләр кайда тагын, дулкын дулкын иген кырларым. Алтын куллы ул кызларың, мәңге
жырлары. Kızlar, sizesizmi? Bizning turmush qizu templar bilan olg'a şaba. Элек яңа ел кутлавын открыткаларга язып, почта аша юллый Хәзер телефонның бардык бер төймәсенә генә басу җитә. Әйтәсе килгән фикерең, язган хатың тиешле адреска бара да җитә. Ә менә Кыш бабай күчтәнәченә кәгазьдән ясалган пакетны хәтерлисезме, кызлар? Әлбәттә. Ярты ел алдан Кыш бабайга заказ биреп, хатлар яза идек. Хәзер кибетләрдә нәрсә генә юк. Минуты белән синең өеңә китереп тә бирергә мөмкинләр. Ул күлмәкләр, башлыклар дисеңме? Ә безнең заманда бер ни дә юк иде бит. Хәтерлисеңме, Раилә? Әлбәттә хәтерлим. Андый күңелле вакыйгалар онытыламыни инде. Элек без яңа ел бәйрәменә барасы матур киемнәребезне әниләребез белән бергәләп үзебез ясый торган идек. Кар кызының башлыгын ясаганнар әле дә истә. Аны кәгазь картоннан кисеп, аңа клей белән мамыкны катырып, ябыштырып, аңа Йолка уенчыгын ватып, сибеп, ялтыравыклар белән бизәп, бәйрәмгә килә торган идек. Һәм бер-беребезне чагыштыра идек. Кемнең башлыгы иң матуры? Күлмәкләрне дә шулай әниләребез белән бергәләп бизи торган идек. Булар барысы да тарихта калды. Инде үткән заманда сөйләүе дә үзебезгә авыр кебек. Әйе, вакыйгалар агышын туктатып булмый. Вакыт тиз уза. Безнең җырлы яңа ел тапшыруында нәкъ менә шулай. Әле яңа гына башлаган идек, инде ул да ахырына якынашып килә. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, кадерле радио тыңлаучыларыбыз, сезне ихлас күңелдән яңа ел белән котлыйбыз. Яңа ел һәрберегезгә яхшы сәламәтлек, иминлек, тынычлык алып килсен. Яңа елда байлар сабасында, Татарстаныбызда, илебездә зур шатлык белән яшәргә язсын. Яңа елның яңа кары безгә, яңа бәхет нуры истәсен, истәлләргә муллык, күңелләргә ихлас теләкләрнең көлтәсен. Яңа ел белән! Киртәләр капласа юлларны, бергәләп тотарбыз кулларны. Җиңәрбез барысын без бергә, башыңны имәле сине бердә. Гомерләр үтәләр тиз генә, авыр мизгелләргә түз генә. Тормышта сөенеп җан атып, яшик бу дөньяны яратып. Гомерләр үтәләр тиз генә, авыр мизгелләргә түз генә. Тормышта сөенеп җан атып, яшик бу дөньяны яратып. Кояштай балкысын күңелләр, узын булсын безнең гомерләр. Сөймәгәннәр әйдә сөйсеннәр, мин сине яратам дисеннәр. Гомерләр үтәләр тиз генә,
Ağır mizgillerge tüzgene Turmuşta suyunub can atıp Yaşık bu dünyanı yaratıp Ömürler üteler tizgine Ağır mizgillerge tüzgine Turmuşta suyunub can atıp Yaşık bu dünyanı yaratıp Turmuşta suyunub can atıp Yaşık bu dünyanı yaratıp